Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Эдуард Мустафинның иҗатын барлаучы, өйрәнүче галимнәребезнең берсе филология фәннәре докторы шагыйрь Әмир Мәхмүдов. Ул Эдуард Мустафин турындагы фикерләре белән уртаклашты. Аның чыгышы шигырьләр белән үрелеп бара һәм аларны Илдус Әхмәтҗан укый. Эдуард Мустафин кебек шагыйрьләр бик сирәктер хәзерге поэзиядә. Гомумән образлы фикер йөртү, метафорлар белән эш итү. Метафорларның әле иң катлаулысына мөрәҗәгать итү. Аны инде эстетикада синестезия дип әйтәләр. Менә ул Эдуардка хас. Менә ике генә юлын китереп китәргә мөмкин. Ак кыш киткәндә тудыммы, яңгыр яуганда микән? Кем шулай дип язала? Менә Эдуард кына шулай язалган. Ак кыш киткәндә ту. Табигый, табигатьнең үзе кебек. Гомумән Эдуард үзе дә шул табигатьнең бер баласы иде. Мин аның белән әле тормышымда бер генә тапкыр очрашырга туры килде. Шунда да аның нинди гыйлемле, акыллы, фәлсәфи фикер йөртә торган кеше икәнен аңладым. Мин әлбәттә Фәннур Сафины да сагынып искә алам. Мөхәррәм Каюмовны да, Тауфик Камалиевны да. Һәм әлбәттә менә ул минем якташым Эдуард Мустафин. Сагынып искә алам һәм зур бер мәкалә яздым мин. Аның иҗат турында шундый категориялар белән фикер йөртә кеше. Менә күкләр, йолдызлар, җир, чәчәкләр, урманнар, болыннар, елгалар, таң. Эдуардның әле уйлавыда менә блокларча дип әйтер идем. Менә Есениннарча, Маяковскийча. Таң үзе атлап килә. Аның фикеренчә, нәкъ безнең кебек таң атлап килә. Гадәттә кеше таңга каршы бара, таң атай, йолдыз атыла. Эдуардның таңы атлап килә. Күз алдына китерегез атлап килгән таңны. Менә шундый образлар аның шигъриятендә бу тормышның бөтен нечкәлекләрен белеп, аның бөтен ачысын белеп язуын күрәсең. Һәм шигырьләре шуны күрсәтеп, аңлатып тора. Эдуард яза, эт кебек шыңшысы килә ди. Тау кәҗәсе кебек сикерәсе килә. Опкынга ташланасы килә кешенең. Күрәсезме? Аның әлбәттә бер генә китабы минем колыма килеп керде. Ул елның 5-нче фасылы дип атала. Һәм менә шушы 5-нче фасыл татар поэзиясендә тирән эз калдырган китап ул. Шушы 90-нчы елларда Эдуард Мустафин Шәһри Казан газетасында үзенең сүзләрен әйтеп, зур бер шигырьләр шәлкеме чыгарды һәм гомумән тормышта бик күп авырлыклар күрергә туры килгән. Ул инде рәссам булып та эшләгән, игаркада да булган, гомумән инде паромчыда булган, кем генә булмаган инде. Аның турында әлбәттә җылы сүз әйтергә кирәк дип уйлыйм. Татар поэзиясендә гомумән Эдуард кебек фикер йөртүче шагыйрьләрдән әлбәттә мин атар идем менә Әнвәр Давыдов, аның традицияләре монда бар. Шамил Анак, Роберт Әхмәтҗанов, Фәннур Сафины да атап китәргә кирәк. Менә Эдуард алар белән чагыштырганда да каядыр бик еракка китеп, мәсьәләнең асылына төшеп язарга тырыша. Менә шундый матур шагыйрь, тирән фикерле, акыллы, Сәгыйть Рәмиев традицияләрендә күргә була аның иҗатында. Караңгы төн миннән шигырь көтә. Упкынга төшсәң дә шигырь көтә, аппак кәгазь ята, ул көтеп тора. Миннән шигырь көтә бу төн дип әйтә Эдуард. Аннан соң Эдуардның татар телен яхшы белүен билгеләп үтәргә кирәк. Кайбер шагыйрьләрнең әсәрләрен укыйсың, тырма өстеннән барган кебек. Барасында төртеләсең, барасында төртеләсең. Эдуардның шигырьләре әкрен генә талгын суага бит менә. Ул шарлау кебек булырга мөмкин, әкрен генә тыныч кына да агырга мөмкин, ярларыннан ташып та китәргә мөмкин. Еллар тудырган монолог. Каршы алыгыз дип хәбәр итмим. Мин җил булып шакыйм ишекне.
Төн уртасы. Әни ишек аша, бик таныш бер тавыш ишетеп. Самавырын куя, урын җәя һәм сораша дөнья хәлләрен. Бик сагындым, улым, күп көттердең, озак килми торды хәбәрең. Дивардагы рәсемемә кунган тузаннарны сөртеп төшерә. Шәйе беткән, төн уртасы дими шундук кирип китә күршегә. Чынаякка тутырып шәй ясый ул, таң атканчы һаман сораша. Йөрәгемнән еллар буе җыйган бер кем ишетмәгән сер таша. Таң атарга әни күп калмады, йокларга да бәлки вакыттыр. Аргансыңдыр, көтү чыкканчы син инде бераз гына ятыптыр. Нишәнче ел шулай мин була да, җил төн белән килә ишеккә. Колак салма әни тавышына, ул алдалый сине, ишетмә. Минем өчен диеп бүлеп куйган чәең инде күптән суынган. Кара рамкаларга күмелгән дә, улың карый сугыш кырыннан. Без бәхәстә. Язмыш белән без бәхәстә мәңге. Язмыш белән мәңге алышта. Язмышыңнан өстен булам дисәң, чигенмәскә өйрән карышта. Бу тормышның бер дә язылмаган бар үз кануннары, чикләре, бар үз ихтыяры, үз иреге, бар ачылмый торган бикләре. Ләкин кеше үз законын яза, көрәшләрдә яулый иреген. Иреген һәм илен сатмас өчен шәйнә бүлә канлы иренен. Пропискабыз вакытлы чамында, чиратта яңа тукымнар. Кеше, язмыш белән син бәхәстә мәңге. Бар дөньяга үзең хөкемдар. Кичәгене сагынабыз, яшәсәк тә янып бүген. Бүген алда юлым ята, баш очымда йөзә күгем. Бүген җилләп язым килә, чәчәк ята яннарымда. Бүгенгедә акыл белән дәрт алыша каннарымда. Бар да бүген, көлү бүген, яшәү бүген, үлем бүген. Тик бер бәлә, ничек итеп кичәгене күмим бүген. Бүгенгедә ята үткән, тәндә калган ярчык кебек. Я бер сөеп туймас кыздай, я иң явыз карчык кебек. Антлардан тора бу тормыш, урталыкта хыянат. Ышанычың булмый икән, яшәү көндә кыямәт. Исләр белән төсләр үлә, җәйләр китә тапталып, дөнья буйлап чаба иблис, ак бузатка атланып. Җитте дидек язмыш агай, без дә сүз катыйк әле, ягъни без дә ак бузатта тизлекне татыйк әле. Иблисләрне, шайтаннарны тәмук көтә сагынып, фәрештәләр йөрмәсен карашәлен ябынып. Тагын хаклыкка күз йомсак, гафу итмәс җир ана. Җир ана бит гомер мискеннәрдән җирәнә. Үзебезнең башны саклап, озаграк йокланган. Ярый әле таңнар өчен давылларда көй калган. Антлардан тора бу тормыш, урталыкта хыянат. Ышанычың булмый икән, яшәү
Көндә қиямет. Құшлар белән килә язлар. Китә құшлар көз калдырып. Құшлар тагын бер яз китерделәр. Канатлардан тамды тамчылар. Ике йөрәк чакрымнары буйлап тымырылды язга яучылар. Кайтты атлар, кыңгыраулар кагып, гөрләде туй, акты елгалар. Болыннарны шәшәк басып китте, сөлге илде зифа кылгалар. Табигать та кинәт тынып калды, күбәләкләр качты болыннан. Үләннәрен, шәшәкләрен төяп атлар кайтты болын юлыннан. Бар дөньяда сары яшен уйный, гөл елмая соң кат уянып. Тагын парсыз калдык дигән сыман бикләнәләр кызлар уялып. Кышлар китә яфракларны кыйып, дүрт тарафтан явып көз керә. Бәйсезлекнең сары төсен күреп, шылбырына ятып эт өрә. Тик мин генә бер ни булмагандай яфрак җыеп йөрдем көз буе. Ни кыласың? Һәрбер затның була шәшәкләрсез узган бер туе. Менә шулай итеп яза. Алай итеп яза белү Эдуардка гына хас дисәм, мин ялгышмыйм. Әлбәттә, яз була, көз була, җәй була, кыш була, 5нче фасыл. 5нче фасыл шагыйрь йөрәгендә генә була. Аны Эдуард кына шушы 5нче фасылны күрә ала. Һәм гомумән тормышта да кайбер шагыйрьләр кебек күтәрелеп, бәрелеп йөрми. Тыныч кына йөри. Чөнки аның инде поэзиясе шундый, аның рухи халәте шундый, аның кешелеклелеге шундый. Күрәсең, менә шул аккыш киткәндә тудыммы, яңгыр яуганда микән дип әйтә икән бу шагыйрь. Бу бит әле ул киләчәккә карап әйтә. Әйе, аккыш киткәндә тугандыр. Мин шулай уйлыйм. Изге кешеләр генә аккыш киткәндә туадыр. Башка язлар эзләп барышлый. Тагын юлда, мин буш вагоннарда, юлдашларым шул ук сагышлар. Йөрәк бикле, вагон тәрәзедәй, алда күрәлмәгән яткышлар. Тыл атадай бераз бөкрәеп, күзгә керә талган поездым. Баш очыннан сары кышлар оча. Җилләр йөри агач кайызлап, тирә-юндә карасулар ята, күктә тынган язгы күкрәү, рельслар күңел кылларыдай көз учында кала тетрәп. Сүттем дә мин йөрәк күперләрен, башка язлар эзләп барышым. Без сагыштан туган балалар дип уртаклашам күзләр язмышын. Күкләр кинәт шундый биегәйде, болыт адашырлык үзендә. Офыклары шундый киңәйделәр, кош төркеме сүнде күземдә. Күңел түзми шыгырыннан чыкты, сүрән салдым биек күкләргә. Күперләрне торгызырга әзер, шушы күздә әзер күкрәргә. Тик китмәгез ташлап, торналарым, таш атмадым сезнең язмышка. Рухым кебек сүнмәс язларым бар, сезнең өчен чыгам алышка. Күзләремне сүтәм, кышларымны, чәчәкләрне кабат тергезәм. Сездән калган каурыйларны җыеп канат ясыйм, сезнең белән бергә ил гизәм. Күкләр кинәт шундый биегәйде, болыт адашырлык үзендә. Офыклары шундый киңәйделәр, кош төркеме сүнде күземдә.
Эдуард Мустафин шигырьләрен Илдус Әхмәтҗан укый. Галим һәм шагыйрь Әмир Мәхмүдов Эдуард Мустафин турындагы уйларын дәвам иттерә. Менә ул яза: яшәп булмыймы урманда болан баласы булып, яки иң гүзәл затның диңгез алласы булып, бөркет булсам кыяларга оялар корыр идем. Мин шуларны уйлыймын да, килми бер дә үләсе, килә шул чак кешеләрдәй, елыйсы да көләсе, килми бер дә үләсе. Әйе, кешенең үләсе килми. Нинди сиземләү. Менә хәтта әйтер идем, сиземләү. Бу инде барсына да югарырак. Ул Эдуард Мустафинга гына хас. Гомер кайдан башлана? Дулкын гомере җилләрдә, җилләр йөри илләрдә, таш гомере тауларда, батыр гомере яуларда, ут гомере учакта, үч гомере пычакта, ат гомере чабышта, шишмә гомере агышта, көч гомере беләктә, бәхет гомере йөрәктә, сагыш гомере буйдакта, караның гомере акта, сүз гомере калыпта, шагыйрь гомере халыкта. Эдуард Мустафинның тууына 70 ел тулуга багышланган сәхифә тыңладыгыз. Шагыйрьнең иҗатына кагылышлы уйлары белән галим һәм язучы Әмир Мәхмүдов уртаклашты. Эдуард Мустафинның шигырьләрен Илдус Әхмәтҗан укыды.